Халкыбыздың тарихын сагылдырусы, милли горурлыгыбыз, сәнгать казанышыбыз булган биюләребезне хаклауга, үстерүгә гаять зур өлеш индергән Байык телевизион конкурсы барыбызга да мәгълүм булуын сабына инде 9-нчы ел яңнан-яңа һәләтле исемдер аса. Ошо көндәрдә кунаксылы Сибай халкы бию сәнгатенә гашык булышларда үзендә иде. Бала сактан инде минең өләсәем, әсәем, атайым да бии, хәтта шуларга карап шул апайым да бии, шуларга карап биюсе бит. Мәүлиха биюен алып килдем. Ул бер кылансык катын турында. Бәләкәй сактан мин бөюләр белән шөгыльләнәм бит инде. Бәләкәй сактан алып йөри баштаным. Миңа беренче күңелемә ята халык бөюләре. Төрле конкурсларда катнашканым бар. Всероссийский, международный урындар алып кайтканым бар. Хәзер бүген Ләүсәтин бөюен башкардым. Сәхнәгә бер-бер артлы күтәрелгән таланттар үз биюләрен бар нескәлекләренә төшенеп, бик оста башкарырга, хәрәкәтләрен анык, тәвәл аткарырга, бер сүз белән әйткәндә, биюләребезнең милли колоритын күрсәтергә тырышты. Менә хәзер тистәләгән ел мин йөрим бу яктарда, Заурал ягында. Роста күңелем шат. Күңелем шат, işte безнең менә мин үзем биюсе буларак, мин гомер буена 20 елдан артык бигән кеше буларак, хаклау минең өчен бик авыр теш хызлаган күк хызлай, әгәр дә менә дөрес бик басмалар, менә әле караем бик әйбәт. Значит, менә әле тистәләгән елда йөрү, әйбәт мин шатланып утырам, әйтәм, безнең ниндидер файдалар зур, әйбәт онытылмаган хәрәкәтләрне әйтәм, дөресләйдер, костюмдар бик матур, әйбәт менә әзгенә мин авырлык бар, музыканы дөрес хайлау юк. Әйткәндәй, Байык конкурсында катнашучыларның географияһы елдан-ел киңәя бара. Был халык биюләренә булган һөюдең, кызыксынуның кәммәүенә, киресенчә артта баруына асык дәлил. Быелгы хәйләп алу турына Урал районы төбәгенең барса район калаларынан һәвәскәр биючеләр йыелды. Кемдәрдер күмәк, кемдәрдер яңгыз биюләр әзерләгән. Сибай калһа исеменнән катын-кызлар ансамбле Топырлак, Сармат бию ансамбле Байрам биюләрен әзерләгән. Ә инде яңгыз башкаручылардан Илһам Үдәнбаев, Закира Асылбаева, Денис Әхмәтов, Фирдәүс Ибраһимовалар үз осталыктарын күрсәтергә баҙнат иткән. Хәйләп алу турын үткән конкурсанттар баш калабыҙҙа үтәсәк телевизион бәйгелә көстәрен һынап ҡараясаҡ. Айгөл Хәмитова, Радмир Иҫәнғолов, Любовь Карпова, Яңылыҡтар хеҙмәте.